14 июльдә узган мини-футбол буенча турнирда 4 команда очрашты. Турнирны тренер Илфат Хафизов оештырды. Biz Miras komandасы һәм без бүген Мухан командасы белән уйныйбыз. Үзебезнең йөрәк белән ныгытып футболны яратабыз да уйныйбыз. Футбол инде уйнап була 2 ел уже уйныйбыз. Без спасалать итәбез, дуслар, без бөтенебезне беләбез. Кайсы бер вакытта авылда уйныйбыз, бик часто да түгел. Тренироваться итәбез, әзерләнәбез, җиңүләр көтәбез. Әйбәт результатлар. 1-2 ел уйныйбыз инде. Без үземнең дустым белән, Ремис белән күп уйныйбыз инде. Турнир нәтиҗәсендә беренче урынга Салавыз Муханның 13-14 яшьтәге спортчылары чыкты. Икенче урында Мирас командасының 2014 елгы егетләре. Мирасның 2012 елгылар командасы 3нче урынны яулады. Салавыз Муханның 2012 елгы спортчылары 4нче урында калды. Иң яхшы һөҗүмче, капкачы һәм иң яхшы уенчыларга яшьлек спорт комплексының мактау кагазьләре, спорт товарлары кибетенә сертификатлар һәм спонсор Илнар Закировтан акчалата бүләкләр тапшырылды. Лейсан Сабирова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.